Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уразаның әлбәттә иң беренче чиратта без беләбез инде рухи яктан, рухи ширләргә дәвасы бар. Ягъни безнең шушы нәфсебезгә, безнең шушы үз-үзебезне тотышыбызга, гомумән шушы калбыбызның авыруларына аның зур шифасы бар. Беренчесе, икенчесе инде әлбәттә тән ягыннан да бик күп файдалысы бар, чөнки ул ашаудан тыелу, шулай бит инде белгәнебезчә, ашау күп ашау шулай организм өчен зыянлы. Һәм дә инде безнең менә шушы йөрәккә, гакылга, гомумән бөтен организмыбызга ураза тотуның олы бер файдасы бар. Шуңа күрә уразаны инде тоту иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, Аллаһ Тәгаләнең әмере итеп, аны инде калбыбызны дәвалау өчен һәм дә инде тәнебезгә бер сәламәтлек булсын өчен без тотырга тиешбез. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.